أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مسلمان قردشلر الله أكبر الله أكبر. Дөньяга сабый туу, балаң туу бу зур шатлык, зур кубаныч. Кыз бала булсын ир бала, һәр вакытта да без аны теләп, яратып кабул итәбез. Ләкин шул ук вакытта бала дөньяга килгәч, дин дә шушы хәлдән ерак тормый. Динебез шул вакытта килеп үзенең киңәшләрен бирә. Менә бит бала тугач мәчеткә барабыз. Хәзрәтләр безгә әйтәләр. Баланың, мәсәлән, исем кушарга кирәк, чәчен алырга кирәк, сарык чалырга кирәк, ә инде малай булса, сөннәткә утыртырга кирәк. Сөннәткә утырту дигән сүз ул җенес әгъзасының кырыендагы тирене кисеп алу. Бу әйтегендә аның медицина ягындан исеме, шулай бит. Әмма сөннәткә утырту дигән сүз, сөннәт дигән сүз ул үзе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән килгән сөннәт. Ягъни ул эшләгән эшне эшләү сөннәт дип атала. Әмма бу сөннәтнең, бу юлның, бу мирасның тамыры китә ераккарак. Ибраһим алейхиссәламгә барып тоташа. Шуңа күрә дә Ибраһим алейхиссәламнән килгәнгә күрә яһүдләр дә сөннәткә утырталар балаларын, мөселманнар да, һәм әгәр уйлап карасак, хәтта христианнарда да сөннәткә утырту булырга тиеш. Чөнки Гайса алейхиссәлам бит яһүд булган, димәк ул да сөннәткә утыртылган булган. Мөхтәрәм кардәшләр, сөннәткә утырту бер караганда ул куркыныч әйбер. Ничек инде әле туган баланың пычак белән анда, я лазер беләнме нәрсәсендер кисеп аласың инде. Ул булай да камил түгелмени инде. Аллаһы Тәгалә биргән бала бу. Аллаһы Тәгалә безгә аны бүләк иткән. Аллаһы Тәгалә ана карнында ул баланы камилләштергән һәм дөньяга килгәч тә Аллаһы Тәгалә әйтә, бу бала белән нишләргә кирәк икәнен. Менә бөтен хикмәт тә шунда. Аллаһы Тәгалә биргән әйберне инструкция белән кабул итә белергә кирәк. Ә бит сөннәткә утырту бик зур файда бирә. Беренчедән, кичкенә чагында утыртсаң, ислам дине буенча баланы 7нче көндә үк утыртырга киңәш ителә. Сөннәткә утырсаң әгәр дә, сигән вакытта сидектән калган менә шушы микроблар әчеп, бызылып, баланы бозмыйлар. Менә шундый бер хәл булган иде. Бер гаиләдә баланың биере авыртты. Ни сәбәпле? Сидеге янесенең башында калып, шуның канал аркылы кирип биергә барып җиткән шул авыру, шул микроблар. Әгәр дә сөннәткә утыртылган булса, кичкенә чагында, мондый проблема булмас иде. Шулай ук инде үскәннән соң да сөннәткә утыртылган ирләр хатыннарына авыру ияртмиләр. Чөнки анда микроблар җыелмый, гел юылып, чистарынып тора, һәм шуңа күрә хатыннар да төрле аларга хас булган җенес әгъзасы авырулары белән авырмыйлар. Шул исәптән аналык муйнының рагы беләнде. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр бик тә мөһим әйбер. Димәк, монда сәламәтлек ир кешенең үзе турында гына түгел, хатыны турында да бара. Шуның өчен дә бәлки Америкада 80% халык сөннәткә утыртылган. Ул гына түгел, хәзер күп кенә илләрдә сөннәткә утыртуга бик кулай карыйлар. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, татарларда бер заман сөннәткә утырту дигән нәрсә бераз битеп киткән иде. Бигрәк тә 80нче, 70нче ел балалары сөннәткә утыртылмыйча калдылар. Әмма Аллаһка шөкер, хәзер рөхсәт, бик күп җирләр бар сөннәткә утырта торган. Шуңа күрә бу гамәлгә битараф калмасак иде. Әгәр дә бу инде элеккегедән калган гадәт дип кенә карасак, без шул ук Америка, Европадан артта калырга мөмкинбез. Иске гадәт дип карап. Ә менә сөннәткә утырсак балабызны, без элек-электән үк инде Европа, Америкадан сәламәтлек буенча үзебезнең алдарак булганыбызны күрсәтә алырбыз. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.